Сөембикә ислам тарихында ил белән идарә иткән беренче хатын-кызларның берсе. Зәңгәр күккә ашкан алтын айың, иңнәреңә салдан шат тарихны. Казан үзәгендә балкый сөембикә, үзе горур, үзе сагышлы. Үзе горур, үзе сагышлы. Сөембикә Нугай бәге Йосыф кызы Казан ханы Җангалинең хатыны. Җангалигә 1533 елда кияүгә бирелә. Аның үлеменнән соң Сафа Гәрәй хан хатыны. 1549 елда Сафа Гәрәй идарәчелекне улы Үтәмеш Гәрәй ханга калдырып, кинәт үлеп китә. Сөембикә балик булмаган улы Үтәмеш Гәрәй ханның регенты вазифасын ала. Сөембикә ханлык белән Кышчак бәккә таянып идарә итә. Кырымга йөз тоткан сәясәт алып барырга омтылуы белән Казан аксөякләрендә дә, рус хөкүмәтендә дә канәгатьсезлек тудыра. Рус дәүләте белән хәрби каршылыкта тору һәм аксөякләр арасында үзара килешү булмау сәбәпле Сөембикә хөкүмәте Мәскәү яклы Казан аксөякләре тарафыннан бәреп төшерелә. Сөембикә улын алып, атасы тарафына Нугай урдасына качарга омтылыш ясый, әмма тотыла. Казанның яңа хөкүмәте һәм рус дәүләте арасында төзелгән килешү шартлары нигезендә Сөембикә һәм аның улы 1551 елның 11 августында Мәскәүгә озатылалар. Соңрак ул Шаһгалигә кияүгә бирелә һәм Касыйм шәһәренә җибәрелә. Үтәмеш Гәрәй Александр исеме белән чукындырыла. Кайбер мәгълүматларга караганда, Шаһгали Сөембикәгә карата үтә кешелексез мөнәсәбәттә була. Йосыф бәкнең патша Иван IV-гә хатлар язып, кызын үзе янына кайтарырга тырышуы нәтиҗә бирми. Казан урдасында манара, ил язмышы халык язмышлары, күңелләрдә кабат яңара. Үткәннәрнең төсен саклый белеп, unutmый яшәгән җирдә, йөрәк түрәләрендә кан бикәбез, саде җанлы сылу Сөембикә. Сөембикә nur sirpele kala Сөембикә дөнья тарихындагы мөселман идарәче хатын-кызларының
иң беренчеләреннән санала. Татар халкының тарихи хәтерендә Сөембикә ханбикәнең язмышы Казан ханлыгы фаҗигase белән символик рәвештә бәйләнгән. Аны тоткын итү һәм Мәскәүгә озату Казанның руслар тарафыннан яулауны татарларның үз дәүләтләрен югалтулары белән тәңгәлләштерелә. Сөембикәнең шәхесе, аның фаҗигале язмышы халык эпосында рус, татар, төрек язучылары һәм публицистлары иҗатында чагылыш таба. Ханбикәгә багышланган иң беренче тарихи публицистик хезмәт Сөембикәнең романтик образы сәяси мәнфәгатьләргә түгел, мәхәббәт, нәфрәт, көнчелек хисләренә буйсынып эш иткән зирәк, чибәр, әмма мәкерле хатын-кыз тасвирланган. Казанский летописец, Казан елъязмачысы 16 йөзнең икенче яртысы әсәре. Мондый чишелеш соңрак иҗат ителгән әсәрләргә дә йогынты ясый. Сөембикә исеме шәһәр топонимикасында вакытлы матбугатта мәңгелештерелгән. Кече планеталарның берсенә Сөембикә исеме бирелгән. Сөембикә ханбикә һәйкәле Рязань өлкәсе Касыйм шәһәрендә Сөембикә ханбикәгә куелган һәйкәл.